21-нче гасыр безнең тормыш замана технологияләренә бәйләнгән. Алар безгә интернет бирә, телефон элемтәсен тәэмин итә. Без күпчелек эшләрне, хезмәтләрне виртуаль челтәр аша башкарабыз. Чоры һәм дөньясы шундый. Бу антеннаны куярга без авылыбыз безгә каршы. Башка җиргә куйсыннар. Бу инде Татарстанның Тукай районы Иске Абдул авылы җирлеге. Монда яшәүчеләр элемтә операторы авылга куярга тиешле каланчага каршы төште. Ярты гасыр фельдшер булып эшләгән Фәүзия Салихова бер багананың 1000 бәләсе булырга мөмкин ди. Моның зыянын бар икәнен беләм. Кирәк түгел безгә бу. Халык күмәк рәвештә каршы чыкты. Бүгенге көндә инде илдә бик күп төрле ширләр барлыгы да, ниләр барлыгы да интернетны укып баралар. Башта авылга 5G элемтә каланчасы урнаштыралар дигән хәбәр тарала. Аны ишетүгә халык бу эшне туктату ягын карый башлый. Хәбәрне без инде үзебезнең җитәкчелегебезгә, прокуратурага язмача бирдек. 30 көн эчендә шушы хатка җавап көтеп торган арада элемтә оешмасының подрядчиклары килеп, авыл уртасына вышканы урнаштыра башладылар. Аларның кулында инде бар иде постановление. Связь аңлыйбыз без, кирәк, бөтен кешегә дә кирәк. Но авыл читендә булса инде әйбәтрәк булыр иде. Но башка авылларда, мәсәлән, Мәрәстә, Иртанда тотмый связь. Алар ул тирәләргә куйсалар да булыр инде. Шулай итеп алар үз дигәненә ирешә. Сүзгә дә киләләрдер, халык табыла, ахыр чиктә подрядчы оешма эшчеләре башта каланчаны урнаштыра, аннан сүтеп алып китә. Район җитәкчелеге РСТК оешмасы белән сөйләшеп, уртак фикергә килгән. Авылдан читтә 500 метрга күчерү турында сөйләштек. Роспотребнадзор специалистларын дәшеп, шул эшне башкарырга тиешләр. 5G форматындагы элемтә бирүче вышка куялар дип куптарган давылдан соң бу багананың нибары 4G-ныкы булуы ачыклана. Халык төбенә төшеп тормый, 4леме, 5леме эш янәсе билгесендә түгел. Куярга киләләр икән, каршы чыгарга кирәк. Күпчелек шулай фикер йөртә. Әлегә мондый хәлләр республикада эзлеклелек буенча бара диярлек. Улица Локаторный, первый переулок. Приехали антенну устанавливать. Әле июль айында гына Нагорный бистәсендә яшәүчеләр мобиль элемтә каланчасын куйдыруга каршы чыккан иде. Ул да 4G-ныкы. Яшелүзәннең Кызылъяр, Васильева бистәләрендә дә каланча авгалары чыкты. Питрәшнең Татар тавилы халкы да дулкынланып алды. Анда авылга 4нче каланча урнаштырырга җыенганнар иде. Сәламәтлегебезгә нык зыян китерер дип әйтеп уйлыйбыз. Һәм шуңа күрә бу 4нче вышканы куйдырмау ягында. Без һәр торабыз йортның түбәсендә. Сез күрәсез, биредә базовая станция эч операторның тора. Базовая станция элемтәне бирә 360 градуска. Бу Казандагы торак йортлар арасындагы биналарның берсе. Аның түбәсендә берничә станция тора, янәшәдә мәктәп, торак йортлар, хастаханә. Микроволновка иде, ул 4 тапкыр күбрәк излучение бирә, чем базовая станция менә бу яктан. Куркыныч ул түгел. Сез күрәсез, мин биредә торам, сөйләшәм, рәхәтләнеп. Телевидение снимает, пленка не засвечивается инде. Россия için самый строгий нормативлар. Европада нормалар 10 тапкыр йомшаграк. Анда рөхсәт 100 микроватт сантиметр квадратында. Бездә рөхсәт 10 гына микроватт на сантиметр квадратный. 5G-ны куйдылар, үтерәләр дип шалтыраталар. Каланча урнаштырырга рөхсәт бирүчеләргә дә тыңды юк, шалтыраталар, зарланалар, монда аңлаталар. База станциясе проектлары җентекләп тикшерелә. Нурланышның нормасы бар 10 микроватт на квадратный сантиметр. Аны үлчиләр, килеп үлчиләрне база станциясеннән, әгәр торак йортлар булса, якын тирәдә торак йортларда үлчиләр, өстәге этажларда үлчиләр обязательно, тирә ягында үлчиләр, менә база станциясен эксплуатация бергәндә, анда бер 40-50 точкадан үлчиләр, ул нурланышны күп үлчиләр. Шуннан башка без андай ризалык бирмибез. Шулай Роспотребнадзор елына 100ләп проектны кире бора. Әле кулланышка тапшырыр алдыннан тагын бер тикшерәләр. Быел база станцияләрен урнаштыру буенча 15 хилафлык ачыклана, андый очракларда суд аша эшчәнлеге туктатыла. База станциялары алар шушы электромагнит нурланыш чыгаралар. Андый приборлар безнең көнкүрештә бик күп. Менә СВЧ-печкалар өйдә безнең бар, холодильниклар бар, компьютерлар, алар барысы да шул электромагнит нурланышының чыгара торган источник булып торалар. Аларның барысында дөрес итеп кулланганда алар кешегә зыянлы түгел. Базовый станция менә мин сөйләгән таләпләр бөтенесен үтәсәләр, мин сөйләгән таләпләргә туры килсә, ул кешегә зыянлы түгел. Бүген Татарстанда мобиль элемтә операторларының 11000 база станциясе эшли. Алар 7 миллионнан артык абонентка хезмәт күрсәтә. 22 авылда мобиль элемтә юк иде, хәзер алар 8гә кала. Быел МЖДә һәм Казан-Оренбург юлында мобиль элемтә тотмаган урыннарны бетерәчәкләр. Моның белән бергә халыкка аңлату эше алып барырга кирәклеген дә әйтәләр цифра министрлыгында. Әле 4G каланчалары белән шундый хәл, алда бит элемтәнең 5нче буыны килергә тора.
Первые коммерческие сети 5G. Республика халкы куллана алачак. Беренче 5G шилтәре әле 2023 елдан да алдан булмаячак. Дөрес, элемтә операторлары андый каланчалар урнаштыра алачак урыннар билгеле. Әлегә ешлык бүлеп бирү белән проблемалар бар. Тулы әзерлек тә, кирәкле җиһазлар да юк. Иннополиста куелган 5G каланчасы да бүген 2, 3 һәм 4G интернетын тарата. Каланча куелса да безнең смартфон һәм телефоннар яңа төр сигналны кабул итәргә яраклашмаган. Берничә елдан сынау режимында кертелеп, әле 5G-ның өстенлекләрен өйрәнәчәкләр генә. 5G это... Беренче чиратта 5G ул моңа кадәрге булган технологияларның камилләшкән варианты. Шуны аңларга кирәк. Төп өстенлеге югары тизлек. Без интернет-вещей, акыллы шәһәр проектларын тормышка ашыра алачакбыз. Шулай ук пилотсыз автомобильләр проектында гамәлгә кертеп була. Халык һәр яңалыкны шулай шикләнеп кабул итәргә күнеккән, әле кәрәзелемтә тормышыбызга үтеп кергәндә дә шулай булды. Хәзер инде телефонны кулдан төшермибез, аннан башка яши дә алмыйбыз. 5G буенча шикләрне тарату өчен цифр министрлыгы элемтә операторлары белән бергә аңлаешлы мәгълүмат таратырга җыена. Гөлнас Сайфетдинова, Илшат Аюпов, Игорь Романов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы.